5 октябрь халыкара укытучылар көне. Бүген әлеге һөнәрне сөйләүче иратлар күпме? Мәгариф системасында кайсы юнәлешләр яңартылуга мохтаҗ? Эфирда таяны нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Беренче ратта барыгызны да әлеге һөнәри бәйрәм белән котларга рөхсәт итегез. Шунда бүген инде ират укытучыга карата мөнәсәбәт башка төрледер. Һәм бүген студияда да без бәйрәм уңаеннан нәкъ менә ират укытучыларны җыйдык. Раиф әфәнде, менә ниндидер статистика бармы ул? Бүген мәктәпләрдә ират укытучылар күпме булганы соннар ягына? Иңелек мин монда катнашучы ират укытучылар исеменнән барлык хезмәттәшләребезне бәйрәм белән котлыйм, чын күңелебездән котлыйбыз. Аларга исәнлек, саулык телибез, иҗади уңышлар телибез. Менә бу уку елының һәрбер көне аларга шатлык, куанычлар алып килсен. Аларның укучылары, әтәйләр аларга һәр вакытта теләктәшлек күрсәтсеннәр, яратсыннар, хөрмәт итсеннәр иде. Статистикага килгән чагында бүгенге көндә безнең Казан шәһәрендә барлыгы 7000гә якын укытучы хезмәт кыя эшли. Шуларның 500гә якыны ират укытучылар, ир-егетләр дип әйтәбез инде. Әлбәттә, бу күрсәткечләр бик зур түгел, ләкин менә соңгы вакытта инде яшь укытучыларның килүе, ират укытучыларның килүе, мәктәпкә килүе күзәтелә, безне әлбәттә бу сөендерә. Шундыйрак тенденция бармы, димәк, үзгәрү һәм соңгы елларда чыннан да аларның саны арта башладымы? Беләсез, әгәр дә чагыштырып карасак, менә революциyaдан соң бит инде күп кенә мәктәпләрдә иратлар эшләгәннәр. Хатын-кызлар бик аз булган. Бу инде мәдрәсәләрдә укучы белән бәйле булгандыр инде. Аннары менә шикелле дулкын белән ул хатын-кызлар килеп кергән. Иратлар сугышка киткәч бит инде та хатын-кызлар кулында калган мәктәпләр, сугыштан соң иратлар мәктәпләргә кайтканнар. Әле менә бездән ураклар инде хәтерлиләр, без дә хәтерлибез ул ират укытучыларны. Аннары бераз та кими менә шул дулкын рәвешендә бар. Хәзер вакытта минем белүемчә яшь укытучылар киләләр, ират укытучылар киләләр мәктәпләргә. Булар инде үзләренең һөнәрләрен бик ярата торган укытучылар дип уйлыйм мин. Мәктәпләрдә ситуация ничегрәк икән? Дамир әфәнде, сездә ират укытучылар күпме һәм аларга карата мөнәсәбәт ниндирәк? Бездә 13-нче татар гимназиясендә Яңа Савин районында мәктәптә ират укытучылар 6 без. Яхшы гына эш алып барабыз. Билгеле игътибар мәктәптә бар. Без инде ират укытучыларны җәлеп итәргә тырышабыз, чөнки гаиләдә дә бит инде әти белән әни тәрбияли. Икенче яктан караганда мәктәптә бит инде ул шушы тәрбия учагы, бер гаилә һәм гаиләдә әни дә булырга тиеш, әти дә булырга тиеш. Шул вакытта гына инде тәрбия җитәрлек күләмдә була дип уйлыйм мин. Илдар әфәнде, менә шуннан да без әйттек, чырлап димәк, кайчыдыр чорда ират укытучылары күп булган, аннары инде хатын-кызлар, хәзер шулай ук үзгәрешләр бар, соңгы елларда, менә әйтеп киткәннәрчә, иратлар да, яшьләр дә тартыла башлады әлеге һөнәргә. Менә сезнең мәктәптә хәл ничек? Һәм сез шуннан да үзегезгә мәсәлән укытучыларны алганда, дип әйтик, эшкә иратмы, хатын-кызмы булуына карап торасызмы? Килешәм бу фикер белән. Чынлап та мәгариф өлкәсе ул тормышта үзлексез барырга тиешле бер безнең тормышыбызның бер өлеше, шуңа күрә тотрыклы буларак иратлар барыбер җитдирәк һәм вакыт белән санашмыйча эшкә бирелгәннәре эшләп канәгать табып яшиләр. Без эшкә алганда да әлбәттә моңа игътибар итәбез һәм чынлап та яшьләр арасында да андый күзәтелә, тенденция дип әйтик. Әлбәттә инде гаилә башлыгы буларак аларның хезмәт хакларын тәэмин итү монысы икенче мәсьәлә. Булган эшләренә генә өстәп акча түләү кыен, ләкин өстәмә эш тәкъдим итеп, өстәмә мөмкинлекләр һәм шартлар тудырган очракта алар бик иркенләп эшләр. Бигрәк тә инде менә заманча барлык технологик яктан җиһазландырылган мәктәпләрдә ират укытучылар бик кызыксынып эшләр һәм калалар. Мин дә үз чиратымда үземнең нәселдән килгән дип әйтик инде безнең шәҗәрәбез, мин 15нче буын шәҗәрә буенча укытучылар нәселеннән, безнең ата-бабаларыбыз арасында турыдан-турыга яки бу мәгариф өлкәсендә хезмәт иткән меценатлар да булган, мәктәп ачучылар да булган, ягъни мәгариф өлкәсе миңа бик таныш, бигрәк тә инде полилингваль мәктәпләр миңа бик ошый, чөнки
Бу безнең тормышыбызга да, һәм минем булмышыма да, һәм минем хәтта татарлыгыма да бик туры килгән иде. Чөнки Аерым сөйләшербез әле без полингваль мәктәпләр турында тапшыруның икенче өлешендә. Шуннан да яшьләр тартыла. Айзат, менә шуларның берсе. Син ни өчен сайладың әлеге һөнәрне? Бу династиядан киләме? Ниндер укытучының йогынтысымы? Нәрсә бу? Монда төрле факторлар бар дип уйлыйм. Беренчедән, династиядә бардыр шундый йогынты, чөнки минем әти ягыннан бабкай да укытучы булып эшләгән. Икенчедән, менә мин үзем мәктәптә укыганда, мин үзем 2нче лицейны бетердем. Миңа менә бик ошый иде, ничек менә минем укытучыларым укытты, ничек алар дәресләрне алып бардылар, аларның дәрестә үзләренең тотышы, һәм ул миңа гел үрнәк булып торды. Шуңа күрә 11нче классларда инде мин инглиз теле белән шөгыльләнә башлагач, уйлаган идем инде, менә минем укытучыларым ничек укыткан ошый, бәлки мин дә шундый кеше була алырмын дип, шуңа күрә укытучы профессиясенә киттем. Шуңа күрә үрнәгендә димәк. Әйе, үрнәге укытучы иң зур йогынты ул укытучы үрнәге дип уйлыйм. Һәм шунысы да кызык, безнең укытучылар инде алар ничектер Татарстан белән шикләнеп калмый, төрле дәрәҗәдә конкурсларда без һәрвакыт яңалыкларда күреп торабыз. Шуларның берсе Алмаз Хәмидуллин. Ул безнең белән элемтәдә хәзерге вакытта шулай ук конкурсларга әзерләнә. Алмаз, сәламлибез сезне. Менә ни өчен сез әлеге һөнәрне сайладыгыз һәм шулай хәзерге вакытта кайларда сез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Исәмесез. Мин инде күп тапкыр әйткән идем. Укытучы һөнәрен инде мин студент булганда үземә укытучы булам дип уйладым. Минем үземнең мәктәбем Түбән Камада чакырдылар мине. Һәм инде безнең университетта да педагогик факультетын 2нче факультет буларак укып, ул миңа бик якын булды. Хәзер инде бу көннәрдә тагын бер конкурсның нәтиҗәләре билгеле булды. Инде бөтен җир шарында әйтик инде конкурс үткәрелә укытучылар өчен. Анда инде 50 иң яхшы укытучы финалына үттем мин. Менә шулай. Гадәттә менә конкурсларда катнашкан укытучыларның аларның нәкъ менә укытуга вакыты калмый дигән фикер яши. Дөрестән дә шулаймы бу? Гомумән укытырга вакыт каламы сезнең? Әлбәттә инде конкурслар вакытны ала, ләкин антмаска кирәк, ул конкурслар алар бик күп энергия һәм көч бирә кешегә. Һәм инде минем өчен ул по-особенному важно, файдалы ул миңа. Һәм инде вакыт ул кала, кеше күп әйберне эшләгән сайын тагын күбрәк тә өлгерә дип уйлыйм. Шуның өчен инде без төрле уровеньларда, Россия уровеньда һәм дә бүтән уровеньларда катнашырга тырышабыз. Һәм инде укытучы ул гел төрле опытларны, үзенең мәктәбен опытын бүтән кешеләргә күрсәтергә тиеш. Һәм инде бүтән опытны үзебезнең мәктәпкә алырга тиешбез без. Шуның өчен ул бик файдалы гомумән бүтән безнең педагогик өлкәсенә. Бик зур рәхмәт, сезнең белән саубуллашабыз. Алмаз Хәмидуллин иде бу, безнең белән элемтәдә хәзерге вакытта да конкурсларда катнашып йөри һәм аңа уңышлар теләп калабыз. Илдус әфәнде, менә мәктәпләрдәге укытучылар ролен билгели башлаган идек. Шуннан да үземнең дә игътибар иткәнем бар. Иратларга карата ничектер барыбер башка төрле мөнәсәбәт. Аларның әз булуына бәйлеме бу, әллә укучылар аларны ничектер башка төрле кабул итәме? Менә нәрсәләрдә чагыла бу? Менә аерыламы сезнең эшчәнлектә дә хатын-кыз укытучыга карата мөнәсәбәт һәм иратка карата мөнәсәбәт? Мен мәктәптә инде менә 7нче ел эшлим, университетны бетергәннән соң эшли башлаган идем. Чыннан да укучылар, ират укытучыларга тартылалар. Бу күзәтелә. Алар дәресләрне әзерләүдә барлык түгәргә актив катнашалар. Шулай ук сыйныф җитәкчесе булганда да ничектер менә бу сыйныфларда тәртиптә иратлар белән бүтән төрлерәк була. Менә бу егетләребез белән. Рөстәм, сез ни өчен сайладыгыз бу һөнәрне? Нәрсә җәлеп итте? Үзегезнең шәхси тарихыгызны сөйләп китсәгез инде тамашачыларга. Мин үзем инженерлык юнәлештә укып чыккач, шулай ук бу юнәлеш мине кызыктырды һәм теләдем ул белемнәрне башкаларга таратырга. Шуның өчен бүгенге көндә мин робототехника түгәрәген алып барам. Һәм шул өлкәдә
эшләгән яшь егетләрне тырышабыз үзебезгә җәлеп итәргә. Чөнки барбер администрация эшендә катнашкач, ул эшкә дә тырышабыз үз өлешне кертергә. Менә тагын нидерәк эшләр алып барасыз. Монда бит инде укытучы, ул бары тик укыту белән генә бүгін шөгыльләнми. Монда аңлашыла, без хәзер документларны тутыру һәм кагаз эшләрен алмыйбыз. Әнәк менә укучылар белән нидер мөнәсәбәт, дәрестән тыш эшләр, менә нидерәк эшләр алып барыла бүген әлеге юнәлештә. Сез әйткәнчә, бу юнәлештә дәрестән эшләүдә иратларның бер хатын-кызлар үпкәләмәсеннәр. Өстенлеге бар, алар вакытны жәлләмичә кичкә кадәр олимпиадаларга әзерләп, ниндидер башка чараларга әзерләп үз вакытын корбан итә алалар балаларга. Шуның өчен иратлар бик ихтыяҗ аларга бик зур мәктәпләрдә мөмкинлек булганда тырышабыз аларны үзебезгә җәлеп итәргә. Раиф әфәнде, чыннан да менә әгәр дә без инде элекке елларында искә төшергән идек, менә бу укытучыларның алышыны тенденциясы дип әйтик, иратларның сезнең үзегезгә менә мәктәп елларыннан нидерәк вакыйгалар искә төшә? Нәкъ менә ират укытучыларының бәлки нидер йогынтысы сизелгән. Ни өчен сез мәгариф өлкәсен сайладыгыз? Менә монда хезмәттәш әйтеп китте инде, әлбәттә мәктәпнең роле бик зур, чыннан да укытучы һөнәр сайлаган чагында. Безнең нәселдә алай мин укытучылар, мөгаллимнәр булганын белмим. Шуңа күрә беренче иратта миңа укытучы һөнәрен сайларга ярдәм итә минем укытучыларым. Гадәттә бит инде мәктәпләрдә менә элегрәк киләләр иде. Бу инде укырга кердем инде мен 60-нчы елларында, димәк ул чагында күбрәк менә гаиләләр белән киләләр иде. Ире дә хатын да күчеп биртәләр укытучыларны. Менә аларны укытучыларны күреп инде яңа укытучылар килә. Үзебезнең авылда укытучылар һәр вакытта инде безнең күз алдыбызда. Менә аларга сокланып укытучы һөнәрен сайлыйбыз. Аннары икенчедән укытучы һөнәренең авторитеты шулкадәр зур, гаиләдә бик зур иде. Әгәр дә инде димәк укытучы дип әйтелә икән, гаиләдә укытучында уңай яктан сөйләр икән, моннан да яхшы кеше юк дип уйлыйсың. Менә аларның йогынтысы минем өчен гаиләнең дә һәм укытучыларның да йогынтысы зур булды. Гаиләнең йогынтысы шул яктан алар һәр вакыт укытучыларны мактадылар. Укытучылар үзләренең һөнәрләрен күрсәттеләр, белемнәрен күрсәттеләр. Һәм тагы бер әйбер, элекке хәзер дә шулай инде. Элекке укытучылар алар әле бик күп эшләр дәрестән тыш. Менә барлык чаралар, авылдагы барлык чаралар, клубтагы чаралар, башка чаралар укытучылар катнашында үткәреләдер иде. Һәм алар куйган спектакльләрдә, концертларда һәр вакыт менә сокланып карыйдыр. Менә булар барса тирәк бирәләр. Менә әти-әниләр бүген мәктәпләрне укытучыга карап сайлыймы, юкмы? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяуны нокта тапшыру укытучылар көне уңайыннан бүген студияга ират укытучыларны җыйдык. Илдар әфәнде, менә ничек сез уйлыйсыз? Әниләр, әти-әниләр балаларны мәктәпкә алып килә бүген һәм шундый фикер ишеткәне бар, күбесе нәкъ менә аерым укытучы, аңлашыла, мәктәпне сайлыйлар, анда сүз дә юк. Ләкин аерым укытучыларын да сайлап киләләр бүген мәктәпкә дип. Дөрестән дә шулаймы бу? Анда күренеш бармы? Мондай күренеш бар. Бигрәк тә инде бу башлангыч мәктәп өчен актуаль. Чөнки нинди укытучы бала белән белем һәм тәрбия эшен башлап җибәрә, нинди күзәнәкләр сала, шул рәвештә ул дәвам итәчәк башка сыйныфларда укуын һәм ул моның язмышларының белән бәйле булырга мөмкин. Мәсәлән, үземне искә төшерсәм дә, укытучыларны иң истә калганы ул минем башлангыч белем бирү укытучыбыз иде. Исеме дә әйтеп китегез инде. Рахия апа. Аны инде шулай ук бүген коллегаларның котлауларына кушылып, мин дә форсаттан файдаланып барыбызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек һәм шушы матур, күркәм бәйрәм, һөнәри бәйрәм белән барлык коллегаларны да котлыйм. Шатландыра торган бер әйбер бар. Менә хәзерге вакытта мәктәпне тәмамлыйлар бит инде укучылар. Чыгып китәләр, югары йортларын бетерәләр, башка эшләр, алар үзләренең балаларын алып киләләр шушы мәктәпкә. Минем шушы мәктәпне бетердем, шушы мәктәптә минем укысым, балаларым да шушы мәктәптә укытасым килә дип. Хәтта инде оныкларын да алып киләләр. Менә бу мәктәпне бик яхшы күрсәткеч дип саныйм мин. Һәм моннан да югарырак бәя булырга мөмкин түгелдер. Дамир әфәнде, менә без укытучыга карап мәктәпне сайлау дип әйттек, ләкин бүген шундый да хәл күзәтелә. Кайбер сыйныфларда 30-35, инде кайбер сыйныфлар анда берничә сыйныфка бүленә, хәтта дистәләгән сыйныфка кадәр барып җитә. Һәр балага да бу очракта белем биреп, игътибар җиткереп буламы? Билгеле, сыйныфта 35-25 бала укыса, дәрес бит инде безнең 45 минут бара. Әгәр дә шул балага берәр минут кына игътибар итсәң дә, һәрберсенә синең димәк 25 яисә 30-35 минут вакытың үтеп китә. Шуңа күрә инде минемчә балалар сыйныфларда күбрәк булу
Бу безнең мәгариф системасында инде тискәре күренешкә алып бара. Билгеле, монда инде зур сыйныфлы, зур балалы классларда, сыйныфларда инде монда һәрбер балага да игътибар итеп бетереп булмый. Айзат, менә укытучы бүген балалар өчен авторитетме ул? Элек бит инде барыбер укытучыга ничектер өскә караган кебек һәм башка дөнья кешесенә караган кебек карыйлар иде. Бүген менә бу киртәләр бетмәдеме? Кызганычка каршы шундый фикер йөри. Хәзер җәмгыятьтә укытучының авторитеты түбән дип, ләкин мин бу фикер белән тулысынча килешә алмыйм, чөнки монда бу проблемага ике яктан карарга кирәк. Әлбәттә, әгәр дә әти-әниләр баланы үстергәндә әйтмиләр укытучының тәҗрибәсен аңлатмыйлар икән, балада хөрмәт булмаячак. Ләкин укытучының үзеннән дә тора, аның авторитеты буламы юкмы? Әгәр дә укытучы беренчедән белемле икән, әйтик, үзенең фәне буенча эксперт икән һәм тәҗрибәле икән, балаларның андый укытучыга карата хөрмәте һәм мөнәсәбәте яхшы булачак. Икенчедән инде менә бер педагог искә төшә, Макаренко, Совет чорыннан бер педагог, ул бит инде урам балаларын түрмәдә утырган балаларын ничектер тәрбияләгән, ул балалар өчен кем авторитет була ала инде. Ләкин ул ничектер аларның йөрәкләрен яулап алды. Шуңа күрә әйтәсем килә, укытучыдан үзеннән күп тора, ул үзе әйтәләр инде укытучы эше ул күбрәк йөрәк эше. Әгәр дә укытучы чын күңеленнән, ихлас күңелдән балалар өчен борчыла икән, кайгыра икән һәм минемчә ул очракта балалар андый укытучыны яратачаклар һәм аның авторитеты да зур булачак. Менә яшь укытучы белән, Рөстәм, ничек уйлыйсың, яшь укытучы белән өлкән яшьтәге укытучылар арасында аерма бармы? Мөнәсәбәт балалар тарафыннан үзгә түгелме? Ничек аерырга кирәк монда? Әле бер үк төрле мөнәсәбәтме? Һәр кешенең үзеннән торамы бу? Айырмасы әлбәттә бар. Әлбәттә балалар үз яшьләренә якынрак яшь укытучыларга күбрәк тартылалардыр, чөнки ул аларга дистанция арасында зур түгел. Ул кичә студент булган, бүген укытучы, аларның тормышын белә, ниндидер яна трендларны алардан белә, уртак тел җиңелчә таба алалар. Хәтта менә безнең гимназиядә мисал китерим, 5нче сыйныф, 4нче сыйныфка бишкә күчкәндә ата-аналар үзләре теләделәр. Әйдәгез безнең сыйныф җитәкчесе ират булсын, яшь, чөнки ул балалар белән үзенчә җитәкләргә юлларын таба ала. Заманча монда инде әле фикерләр дә кирәк бит. Гадәттә менә балалар белән инде ничектер бер дулкында булыр өчен. Әллә укытучы һәм бала арасында бу күренешләр булырга тиеш түгелме? Ничек уйлыйсың? Ниндидер дистанция әлбәттә булырга тиеш, чөнки укытучы ул укытучы, укучы ул укучы, әмма укытучы белергә тиеш ничек балаларга аерым подход табырга. Һәм ул кичәге студент, ул бу тәҗрибәсе юк әле аның, әзимә. Тәҗрибәсе булмаса да, ул бу укучылар тормышы белән әле генә яшәгән, аларның ихтиҗларын өлешчә күбрәк булса да белә. Һәм инде әйтик, яшь фикерләр белән тырыша табырга аларга. Илдус әфәнде, еллар узу белән менә шул укыту методикалары үзгәрәме? Менә бу замана таләпләренә яраклашу сизеләме сезнеңчә, ничек уйлыйсыз? Мен үзем математик укытучысы. Һәм менә замана үтү белән заман таләпләре үзгәрә. Математика укытуда да шулай ук, чөнки яңа безнең информация технологияләре килеп керде. Аларны куллану һәммәсе дә үз ролен үти. Математика укытучыларына бүген кытлык бармы кадрлар ягыннан? Мен үзе безнең лицей буенча гына әйтер идем. Математика укытучыларына юк бездә. Безнең менә ират укытучы математикадан, бүтән предметлардан да шулай ук, безнең изудан ират укытучы һәм ул безнең скульпторда шул вакытта ул Мәскәү, Россия күләмендәге рәссамнар берлеге әгъзасы. Безнең физкультурадан иратлар, башка предметлардан да шулай ук физика ират укытучы. Һәм менә алар бу ират укытучылар төрле бәйгеләрдә бик актив катнашалар. Физик культурада менә безнең Ранис Раисович аларга күрсәткән төрле приборлар ясыйлар. Физик укытучысы да шулай ук. Кызыксындырырга кирәк димәк. Кызыксындырырга кирәк. Райфәнде, әмрә кайсы фәннәр буенча бүген кытлык бар икән ират укытучыларга? Кайсы юнәлешләр буенча? Әлбәттә, шәһәр буенча инде ул вакансиялар ябылып беткән дип әйтерлек, чөнки укытучыларга күп нагрузка бирелә инде, укытучылар җитмәсә. Бүген көндә безнең башлангыч класс укытучылары әле кирәк, физика, математика укытучыларына кытлык бар. Булай инде сәгатьләр саны бүленеп бетсә дә, чөнки
кайбер укытучылар безнең кайбер мәктәпләрдә зур нагрузка белән эшләр, инде сәгатьләр саны күп алып баралар. Шул укытучылар җитмәү сәбәпле. Ни өчен җитми бу? Монда хезмәт хакы түләнә бүген лаеклы дәрәҗәдә укытучыларга. Беләсең, бәлкем аның инде шундый сәбәпләр дә бардыр. Безнең бит инде элегрәк укытучыларны әзерләде педагогика институты. Бу инде махсус рәвештә шәһәр укытучыларында, авыл җирлек эшендә укытучыларны әзерләр иде. Аннар менә бер генә университетка әйләндереп кайтару, анда инде кыскарткандыр инде студентлар санында, бәлкем шуның белән бәйледер инде. Менә хәзерге вакытта инде махсус рәвештә әзерләнә, берничә елдан аны хәл итәрләр дип уйлыйм мин. Чөнки институтта безнең махсус әзерләп торган хәзер төркемнәр бар. Һәм мәктәпләр төрлелеге турында сөйләшә башлаган Илдар әфәнде, менә полилингваль мәктәпләр буенча бүген чыннан да кешенең сайлау мөмкинлеге күп. Һәм әти-әниләрнең бу очракта ничектер башлары әйләнмәйме? Нәрсә сойларга? Инде юнәлеш һәркемнең дә үзенең баласын инде яшерен батырын түгел профессор булып күрәсе киләдер. Әйтергә кирәк, Казан, Татарстан ата-аналары чагыштырмача чынлап та бик айнык карашта бу мәсьәләгә. Һәм әлбәттә инде бу безнең Татарстан мәгариф министрлыгы һәм дәүләт тарафыннан тудырылган шартлардан чыгып сайларга мөмкинлек булганда дип әйтик инде. Мөмкинлек булгач сайлыйлар әлбәттә. Менә бу полилингваль яңа мәктәпләр хәзер шундый яңа тренд дип әйтик. Алар безгә бик якын һәм алар бик уңышлы чынлап та бүгенге уку, тормыш таләпләренә безнең конъюнктурага бик туры килгән дип әйтик инде. Концепциялы мәктәпләр. Гомумән үземә карата әйтә башлаган идем, татар кешесе буларак та татарга тылмаш кирәкми дигән мәкаль яшидер. Һәм шушы менә полилингваль мәктәпләр нәкъ шушы миссияны да үтиләр. Анда күп телләр өйрәнәбез без, өйрәтелә. Күп телләр өйрәнү генә түгел, шул чит телләрдә предметларны укуда оештырыла. Аның иштәлеге шуннан гыйбарәт. Һәм бу әлбәттә инде башка мәктәпләр белән чагыштырмача, бу мәктәпләрнең чыгарылыш укучылары конкурентка сәләтлерәк булып чыга. Гомумән дөнья күләм хәлләрне чагыштырып сөйләгәндә. Һәм бу шулай булсын иде, алар яшәсен иде һәм матур шундый иштәлекле, тулы иштәлекле һәм кызыклы формула, заманча формулалы мәктәпләребез бар. Алар белән горурланабыз һәм тырышып, килешеп, канәгать булып эшлибез, Аллага шөкер. Һәм туган тел мәсьәләсендә шитләтеп уза алмыйбыз, Дамир әфәнде. Менә чыннан да бүген татар теле юнәлешен, татар теле әдәбияты, гомумән туган телне алга сөрүче укытучылар, ират укытучылар киләчәктә булырмы алар? Чөнки хәзер без беләбез белгечлекләргә кытлык. Иратлар түгел, гомумән әле татар теле буенча бик сирәк очракларда гына укытучылар әлеге һөнәрне сайлый дип әйтик. Киләчәген ничегрәк күрәсез? Киләчәктә дә минемчә кытлык булмас дип ышанам. Чөнки бүгенге көндә Казан дәүләт университеты әле татар теле һәм әдәбияты укытучыларын әзерли дип беләм. Димәк, инде группалар, төркемнәр безнең чыгып киләләр һәм инде әйткәнебезчә безнең мәктәпләргә ират укытучылар килеп торалар. Аллага шөкер, ансын күрәбез. Әмма ләкин бу инде безнең дәүләт тарафыннан да алып барылырга тиеш. Әгәр дә инде безнең телебез сакланса, димәк, татар теле һәм әдәбият фәннәре дә булачак. Әмма ләкин инде бу тел саклау проблемасы һаман да безнең үзебезгә кайтып кала. Әгәр дә біз инде балаларны кызыксына алсак, дәресләрне күңелле матур итеп үткәрә алсак, димәк, инде безнең телебез сакланачак, балалар өйрәнәчәкләр. Балаларны сөйләм теленә өйрәтергә кирәк дип уйлыйм мин бүгенге көндә. Рус төркемнәрендә бигрәк тә теорияны ташлап, әгәр дә менә безнең бит инде төрле уен технологиялары белән бүгенге көндә программаларыбыз бар. Менә шу уен технологиялары белән барган тел үстерү дәресләрен алга алып барырга кирәк. Мәсәлән, бигрәк тә безнең инде соңгы елларда Мещерякова системасы бик уңышлы гына эшләп китте. Һәм менә шу алымны алып барырга кирәк, тагы да көчлерәк кертергә кирәк дип уйлыйм. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Раиф әфәнде, менә балаларын тормышында укытучы ролен билгеләүдә нәрсә таяну нуктасы булып тора? Беренчедән, әлбәттә укытучының үрнәге таяну нуктасы һәм икенчедән
Алга табада ират укытучылар булсын өчен мәктәпләрдә профориентация яхшы куелырга тиеш. Яшьтән үк балалар шул һөнәрне белергә һәм аңа сокланырга тиешләр дип уйлыйм. Дөрестән дә һәр кеше тормышында укытучының роле бик зур. Бу очракта барлык безнең студияда кунакларны һәм барлык укытучыларны һөнәри бәйрәме белән котлап саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.